Һәм бу хактарды мин монда яздым. 1 грамм өчен. Мына 2423 сум һәм 36 тин. Монда язылган. Һәм 30 сум 97 тин монда язылган. Бу хактар монда язылган. Бу столбец мен белмәйм ничек башкача әйтергә, шуңа столбец булган. Монда язылган тәңкәлә булган алтындын, әмма көмештен хакы 4 февральгә. Бүген карагыз. Бүген 4 февраль 2018 ел. 6 минут кына калды. В принципе, бүген якшәмбе, шуңа көмештен һәм алтындын хакы берне булмай. Чөнки бүген биржага бер кемдәлә берне хатмай. Шуңа без күрәбез, тәңкәлә булган алтындын һәм көмештен хакы ниндәй. Без нимә эшләнек? Без алдык һәр тәңкәлә ничә грамм алтын һәм бу алтынды 1 граммдан алтындын хакка кабатланак. Һәм без күрәбез. Мына шокан дигән тәңкәлә алтын у 18734 сум 89 тин тора. Һәм бу тәңкәне Казахстандан Централь банк, Урта банк мына ошо хакка хата. Ошо столбецта без күрәбез. Ничә процентка тәңкәнең хакы бу тәңкәлә булган алтын, әмма көмеш кыйммәттән күбрәк. Процент буя. 3% кына без күрәбез. 3% кына. Шуңа без бик бәләкәй генә процент алтын тәңкәләргә караганда. Шуңа ул бик яхшы. Без бу алтын тәңкәләрдә хәтта алырга алабыз. Чөнки тәңкәлә булган алтын, уның хакы бик ничек әйтергә? 18734 һәм бу тәңкәне 19300 сумга хаталар. 3% кына. Разница 3% кына. Мәсәлән, һез слиток хатып алырга теләсәгез, анда НДС була 17%. Уже һез бик күп акча китә. Төрле инвестиционный монеталарды Россиядә хатып алырга теләк булса, анда тоже бик надбавка бик зур. Монда алтын монеталарга надбавка бик бәләкәй генә, 3% кына. Көмеш монеталарга надбавка зур. Күрәсез, монда 155% бар. Монда, мәсәлән, подвеска дигән бик матур тәңкәнең хакы 2200, әмма ләкин бу тәңкәлә булган көмеш хакы 900 генә. Шуңа һез көмешкә караганда, бу тәңкәлә көмешкә караганда тәңкә өчен бик күп түләсәгез, 100 Урусая отмечает, переплата составляет более 150% за содержание золота в данной монете. Кафуйты говорит, мен урусая айттым, сумки нисек башкача әйтергә мин белмәйм хәзер. Менә шулай хәлдәр. Шуңа әйдәгез караек. В целом мин 56 мең түләргә теләйм бу тәңкәләр өчен. Әмма ләкин алтын тәңкәләр улар 38 мең була. Бик зур өлеше, ул, собственно, әйдәгез ханаяк. Мына ошо алтын монеталар өчен мин түләйм. Һәм бу алтын тәңкәләр өчен түләйм. Һәм 69% мин түләгән хакы ул алтын монеталар өчен.
һәм анашылды. Алтын өчен мин түләйм 69% бөтә хактан. Һәм алтын өчен надбавка бик бәләкәй. 5% кына. Шуңа спокойно бу тәңкәләрдә хатып алырга була. Тем более бу тәңкәләрдән алтындан эшләнгән тиражы бик бәләкәй генә. Һәм киләчәктә коллекционная стоимость тәңкәләрдән күбрәк була, мин шулай дип уйлыйм. Нишләп мин уйлыйм, алтындан эшләнгән тәңкәләр ул яхшы инвестиция дип. Беренчедән белергә кирәк, доллар курсы күбрәк булса, алтынның хакы хумда ул зуррак булыр. Чөнки алтынның хакы ул долларда. Һәм тагын белергә кирәк, алтындан эшләнгән әйберләрдә хатып при осуществлении инвестиций в золото необходимо понимать, что это долгосрочная инвестиция минимум на 5 лет. Шулай әйтмешләй. Мин белмәм, ничек башкача әйтергә, шуга урысча әйттем. Һәм ул скорее защитная инвестиция. Әдрәк кенә шулай алтын булырга тиеш. Төрле ювелирный украшения бар. Улар хатып алырга. Улар яхшы түгел, чөнки анда проба 525 проба. Монда монеталарда алтын күбрәк, уларның проба 999. Һәм надбавка монда күрәһегез 3% кына алтынга. Анда әлбиттә страховка бар. Страховка өчен түләргә кирәк, һәм почта аша килтерү өчен дә түләргә кирәк. Һәм вис нимә ошо әйберләрдә ханап, һез үзегез уйлагыз, хатып алырга кирәкме, юкмы? Мин сезгә бер нимә әйтмәйм. Хатып алыгыз дип, алтын үсә дип, шулай бер нимә әйтмәйм. Әмма ләкин мин үзем күрәтәм, мин үземә ошоны әдрәк кенә алтындан һәм көмештән тәңкәләрдә хатып алырга теләнем. Һәм бу тәңкәләр килгәс, кайдалыр 2 аднамы, 3 аднанамы килгәс, мин уларны сезгә күрәтермен. Әйдәгез хәзер түләйм. Күрәтәм, ничек монда түләргә. Мона бу минем кәрзин, шулай дип әйтәбез. Әйдәгез монда хумда хайлайбыз. Монда Рәсәй дип хайланык, Москва дип язабыз. Стандартная доставка. Оформить заказ дип баттык. Так, монда вис нимә ниндәй кирәк минем реквизиттар. Язылган. Так. Бик яхшы. Бик яхшы. Хәзер әдрәк кенә көтегез. Юк, көтмәгез. В общем-то, хәзер мин монда язам. Минем реквизиттарда түләйм монда. Һәм адактан кайдалар 2-3 адна көтәм дә, тәңкәләр монда килер. Һәм мин яны видео эшләйм. Яны видео, бу видео менән бергә була. Шулай булган. Ошо таблица башкортса һәм урысча. Бу
таблица бұл видео астында описание деген орын бар. Инглисше у description, орысша у описание деп язылған. Ошо таблицаны Excel'да теңкелер деген хет табырға аласыз керек болса. Шулай. Яра, хау болыңыз.